Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Алланың рахмәте белән узган уку елында без инде бераз гына исламның икенче баганасы булган иман кәлимәсеннән кала иң әһәмиятле, иң җитди урында торучы намаз турында сөйләштек. Әлбәттә без анда инде кемнәр йөрде беләсез, намаз тәртипләре, нәрсә намазны боза, нинди шартлары, без алар турында сөйләшмәдек. Без күбрәк намазның ичке дөньясын өйрәндек, чөнки без белгән, без өйрәнеп күнеккән намазның тышкы хәрәкәтләреннән тышкы хәрәкәт дигән сүз инде тән хәрәкәтләре, кайда ничек басырга, кулны ничек куярга, аякны ничек куярга, ничек утырырга, ничек торырга, һәм шулай ук тышкы хәрәкәткә кертәбез аның зикр тәсбихларын тел белән әйтә торган, кайдан инде зикр әйтергә, кайдан инде сүрә укырга, шуннан тыш без инде әйттек, намазның бик зур, без күз алдына китереп бетерә алмаган аның ичке дөньясы бар дидек. Ичке дөньясы бар дидек һәм кызганычка каршы бүген бәлки 70-80, бәлки 90% намаз укучылар алар аның ичке дөньясын белү, аны үтәү түгел, хәтта аның барлыгын да белмиләр. Белмибез, уйламыйбыз да, фикерләмибез да һәм намаз тәртибен өйрәндек икән, шуның белән безнең намазыбыз булды. Иншалла кабул булсын дип, без инде шуны укыйбыз. Яхшы, ләкин менә шул әйберләрне өйрәнә башлагач, безнең анда 20гә якын дәрес булды. Ул намазның ичке дөньясы, намазда калб, күңелнең халаты ничек булырга тиеш, ничек итеп тәнне генә түгел, күңелне намазга китерергә кирәк. Ул инде бик кирәкле, бик әһәмиятле мәсьәлә ул, мәсьәлә, шуңа күрә аны инде әлбәттә безгә ул мәсьәләне читкә куярга ярамый. Ярамый, чөнки намазың кабул булсын дисәң, ул синең намазың тышкы рәвеше белән генә түгел, ичке рәвеше белән дә сөекле пәйгамбәребезнекенә якын һәм туры килергә тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә сөекле пәйгамбәребезгә әмер иткән намазны безгә дә әмер иткән икән, аның тышкы хәле генә түгел, ичке хәле дә сөекле пәйгамбәребезнекенә якын булырга тиеш. Шуңа күрә кеше намазын ничек әйтергә, намазын камилләштерү, намазын тулыландыру өстендә ул үлгәнче эшләргә тиеш. Үлгәнче шуның белән эшләргә тиеш. Алай булмаса, безнең намазларыбыз ул, Алла сакласын, ниндидер тән хәрәкәтләре, безнеңчә әйткәндә, физкультура гына булып калачак. Физкультура гына булып калачак һәм аның инде ул күренеп тора инде. Күп кеше мәсәлән сорау бирә, нигә менә мин беренче намазны укыганда бер төрле укыган идем, хәтерлим. Хәзер бернинди күңелемә намазның тәэсире юк. Ничектер автоматик рәвештә, ул инде безнең татар өммәтенең генә түгел, гомумән мөселман өммәтенең халаты, һәм шуңа күрә сөекле пәйгамбәрбез нәрсә диде? Иң беренче бу өммәт югалтачак нәрсә ул намазда хушуклык, ягъни күңел түбәнчелеге диде. Шуңа күрә моны инде без күрәбез, моны беләбез. Быел инде нинди дәрес, нинди тема алырга микән дип уйлаганнан соң, анда инде темалар күп әлбәттә, темалар күп, кызыклы, кирәкле темалар күп, ләкин шулай ук безнең ихтибардан бераз гына читтә калган, ислам өммәтендә читтә калган һәм бик күп кешеләр аннан гафил булган, мин инде аласым килде ахирет темасын. Ахирет темасын, шуңа күрә инде без аны ахирет дәресләре дип атадык, иншалла, һәм менә бу ахирет безнең бит инде башлана, һәм турында бүген сөйләшербез иншалла. Керешелештә ул бит инде үлем фәрештәсе килгәч, синең инде кыямәтең җитте дигән сүз. Синең өчен шулай бит? Синең өчен инде ахирет башланды дигән сүз. Шуңа күрә ничек ул башлана? Шул ук мәсәлән исламда үлем нәрсә ул? Кабер тормышы, бүген безнең әтиәниләребез вафат булган, әби-бабайларыбыз хәзер кайда? Чөнки мәсәлән күп кеше бар, мәсәлән кемдер хәзер җәннәттә, алар җәһәннәмдә дип уйлый, ләкин беләбез әле кыямәт көненә кадәр төп кешеләр, основной кешеләр дип әйтәбез инде, алар әле җәннәттә дә түгел, җәһәннәмдә дә түгел, алар шушы барзахи бер тормышта, алар үз өлешләрен көтәләр. Шуңа күрә менә ничек бара бу, кабердә ниләр бар, бөтенесен дәлилләргә нигезләнеп,
Сөйкле пәйгамбәребезнең хадисләренә нигезләнеп, табигиннар, сахабалар ничек аңлаган, галимнәребез ул хадисләрне ничек аңлаган. Иншалла Аллага тапшырып, без инде ул мәсьәләне өйрәнә башларбыз иншалла. Ул инде уку елы башлана менә. Безнең төп основной группалар бит инде әле киләчәк октябрьдә. Шуңа күрә анда әле без күбәербез иншалла. Былай безнең ул иншалла насип булса инде шул киләсе язга кадәр ният бар, аны дәвам итәргә. Бәлки Рамазан аена кадәр булыр. Анда күп инде, анда 10 ел өйрәнсәң дә мәгълүмат җитәрлек, әлхәмдүлилләх. Шуңа күрә мин инде өметләнәм, дәресләр кызыклы булыр дип, яңа нәрсәләр белербез дип, һәм гомумән бүген безнең инде әлхәмдүлилләх дөньябызда нигъмәт күп, сый-хөрмәт күп. Шуңа күрә адәм балалары бик күп игътибарларын, бик күп көчләрен бирәбез дөньяга. Дөнья куабыз, шулай бит инде. Куабыз, куып җитә алмасак та куабыз, узыша, ләкин ахират турында онытабыз. Шуңа күрә менә бүген бик күп фәннәр бар, анда әйтәбез инде фән, наука өлкәсе, дөньяны өйрәнәбез. Шулай бит, табигать булсынмы, анда астрономия булсынмы, медицина булсынмы, дөньядагы тәннәребезне. Алар бөтенесе кирәк. Без берсен дә инкар итмибез, ләкин алар безнең бөтенесе дөньяви тормышыбыз, үтә торган. Ахиреткә безнең игътибар бик аз бирелә. Бигрәк тә ни өчен шулай? Чөнки ахирет ул ничектер ярак булып күренә. Шулай бит. Кеше ахирет түгел, бүген үлем турында да ишетәсе килми. Шуңа күрә кызганычка каршы без үзебезнең кайтасы йортыбыз, кайтасы җиребез турында бик аз беләбез. Һәм күбрәк дөнья белән бәйләнәбез. Менә асылда дөнья ни өчен кешеләрне яулый, ни өчен дөнья кешеләрнең калебләрен әсир итә, кеше шушы дөнья белән исереп, дөнья куып, үзенең динен, намусын югалта, чөнки ул ахиретне белми. Ул үзенең кайтасы асыл җирен белми. Белмәгәч, ул инде менә бу дөньяда ватанын югалткан кешеләр була бит. Ул үзенең туган нигезен, туган җирен югалткан, юганың ватанына карата мәхәббәт юк, фитраты бозылган аның, менә ул үзенең туган җирен, туган әтисе, әнисе үстергән җирен юганың менә андый җире. Шуның кебек, менә аны бит күз алдына китереп булмый. Шуның кебек кеше әгәрдә атабыз Адәм, анабыз Хава чыгарылган, ләкин алар анда булган, шушы җәннәтне онытса, ахиретне онытса, ул дөрес булмый. Шуңа күрә менә галимнәребез ул хакта бик күп язалар. Менә шайтан, Иблис кешегә вәсвәсә кылганда бер качанда иң беренче килеп Аллаһ юк дип әйтми. Аллаһны онытыгыз дип әйтми. Һәр вакыт беләбез, Иблис ул хикмәт белән эшли, акыл белән, һәм ул баскыч кешене хакыйкатьтән ерак айта. Шуңа күрә ул әкрен генә башлый һәр бер кеше белән, аның индивидуаль подход һәр кемгә, шулай бит, һәр кемнең ул көчле якларын өйрәнә, загыйф якларын өйрәнә. Мәсәлән, без күбебез шайтанны өйрәнмибез. Без әле Аллаһны өйрәнергә дә вакыт таба алмыйбыз. Шайтан дошман, ул безне өйрәнә. Ул без аннан гафил, ул бездән гафил түгел. Шуңа күрә ул безне өйрәнә, безнең загыйф якларыбызны. Һәм нәрсә эшли? Галимнәр әйтәләр, шайтанның зур коралы ди, ул кешегә Аллаһны түгел, ахиретне оныттыра ди. Кеше Аллаһка ышана, Аллаһ бар ди, авыр вакытта бигрәк тә Аллаһ Тәгаләдән сорый. Ләкин ахирет аның гакыйдасында, аның иманында ахирет юк. Ул ахиреткә ышанмый. Ул җәннәт, җәһәннәм, ул нәрсәләр турында уйламый. Һәм аның тормышында ахирет урын алмый, юк. Һәм менә кызганыч безнең күп кенә милләттәшләребезнең дә хәле шулай. Мәсәлән, күп кеше Аллаһка ышана, әлхәмдүлилләх. Ышана, әле намазын укымаса да, динен тотмаса да, Аллаһ бар ди, мәҗлес җыя, ашка чакыра, шулай бит инде. Кемнең нинди дәрәҗәдә инде дине бара, шулай бит. Ләкин кайбер күп кешеләр белән ишкәре кирип сөйләшә башласаң, ахирет, җәннәт, җәһәннәм, менә бит Аллаһ казыр янына кайтасы бар дисәң, бик куркыныч сораулар килеп чыга. Шулай бит, нинди сораулар? Кем барып күргәнсең әле аны? Кем аннан кайткансың әле? Шулай бит, бу бөтенегезгә таныш сораулар. Әлхәмдүлилләх, ул соравын бирә. Күбесе татарларга хас әдәпне саклап соравын просто бирми. Иштән шулай уйлый.
Шулай бит. Кай вакыт хәтта үзебезнең мәчеткә, җомгаларга йөргән бабайлардан да шундый сүз ишеткән бар. Алла сакласын, бу бит инде хәтта күфрлек булырга мөмкин. Без беркемгә дә хөкем чыгармыйбыз. Без ниндидер теге адашкан тәкфир җәмәгатеннән түгел, ләкин бу безгә уйланырга мәҗбүр итә. Нәрсә турында без эшләргә тиеш кешеләр белән? Кай вакыт без кешеләргә әһәмиятле булмаган, мөһим булмаган мәсьәләләрне күтәреп башларын бутыйбыз. Ә менә нинди әһәмиятле мәсьәлә Аллаһка һәм ахиреткә иман китерү. Ул бик әһәмиятле бер. Күп кеше хәтта бу мәсьәләдә күфрлектә булырга мөмкин. Алла сакласын. Кем аннан кайткан? Анда бөтен кеше кайта башласа, бөтенесе кайтыр иде. Анда кайтармыйлар. Шулай бит. Ва ми вараихим барзахун. Аллаһ Тәгалә әйтә, аларның артларында кыйма ди, киртә ди. Һәм алар ул киртәдән чыга алмыйлар ди. Битте, кирдең, кире чыга алмыйсың. Анаңнан тудың, кире әниеңә кайта алмыйсың. Шулай бит инде. Нәкъ шулай үлдең, кире кайта алмыйсың монда. Битте, ул артка кайтып булмый. Кемдер кайткан икән, менә мин үлдем дә терелдем, ул үлмәгән, аның җаны чыкмаган димәк. Ул мәрткә киткән булган, нәрсәдер булгандыр. Аны медиклар үзләренчә аңлаталар, ләкин инде кеше кире кайтмый. Менә шуңа күрә шайтан, иблис нишли? Ахиретне оныттырга тырыша. Кайчан кеше үзенең ахыр кайтасы урынын оныта? Урысларда нәрсә диләр? Свято место, пустым не бывает. Нәрсә эшли? Аның менә шушы күңелен биләп ала нәрсә? Бу дөнья тормышы. Һәм ул фақат дөнья белән генә яши башлый. Һәм аны кызыксындырган, аны борчыган, аны кайгыга салган, аны сөендергән бердән-бер әйбер нәрсә? Ул дөнья. Дөнья. Нинди зур Аллаһ Тәгалә безгә әзерләгән тормыш югалды, üzüldü, каплап куйды шайтан. Оныттырды ахиретне. Адәм баласы дөнья белән генә яши башлады. Дөнья белән генә яши башлады. Һәм дөнья белән генә кайгырып борчыла башлады. Менә монда моңа дәлил без бик җиңел таба алабыз кешеләргә насихат биреп, вагаз насихат биреп. Мәсәлән, хәтта ниндидер изге гамәлләрне алсаң, мәсәлән, исламда бар бит инде, мәсәлән, фарыз гамәлләр, 5 вакыт намаз, ураза тоту, хаҗ кылу кешеннән кемнең килә инде, шулай бит. Әти-әнине зурлау, туганнар хакы, ир өстендә хатын хакы, хатын өстендә ир хакы һәм башкалар. Бар сөннәт гамәлләр. Шулай бит? Сөннәт гамәлләр. Алар инде, мәсәлән, садака бирү, башка эшләр. Мәсәлән, кайбер кешегә шушы изге эшләргә насихат өнди башласаң, насихат бирә башласаң, әгәр дә шушы изге эшләрнең ахыр нәтиҗәсен ахирет белән бәйләсәң, мәсәлән, шушы эшне эшләсәң, ахиретдә сиңа шушы булыр. Игътибар бирәсең, реакция юк кешедә. Мәсәлән, намаз укысаң, Алла Тәгалә сине җәннәткә кертәчәк менә. Син җәннәттә булачаксың. Шулаймы? Ярар. Кем барып күргәнсең әле? Кем аннан кайткансың әле? Күп кешегә, урысча әйтәм, даже җәннәт кызык түгел. Кызык түгел аңа. Менә син әйтәсең, җәннәт, намаз укыган өчен, шулай ураза тоткансың, авызларың кипкән, менә җәннәттә син ятып сулары чәчәксең. Анда ураза тоту юк. Җәннәттә каян булса инде ураза тоту? Ураза тотып биргә җәннәт булмый бит инде ул. Җәннәттә бернинди андай безнең вазифа булмаячак. Шулай бит. Менә җәннәт кызык түгел. Хәзер дөньяга күчәбез. Әгәр дә бер кеше әйтә икән сезгә, гыйбадәтнең файдасы дөньяда юк, ахиреттә генә дип әйтсә, бу кеше ялгыша. Аллаһның рәхмәте, диннең, һәрбер изгелекнең бәрәкәте, файдасы ахиреттә һәм дөньяда, һәм кабердә. Шуңа күрә һәрбер изге гамәлнең аның җимешләре дөньяда да килә. Иншалла, Аллаһның рәхмәте белән. Һәм без моңа ышанабыз, һәм без моны күрәбез. Ярар, намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу, садака бирү, җәннәттә шулар әйтеп карадык. Юк. Ярар, әйдә дөнья белән кызыктырабыз. Менә намаз укысаң, Аллаһ Тәгалә ризыгыңа бәрәкәт бирәчәк. Ничек? Менә ашаган ризыгыңны, тапкан малыңның куанышы булачак. Кеше уяна, шулай дигәч. Уяна. Чөнки нәрсә? Дөнья кадерле.
Ол менә хәзер эшли, акчасы да бар, малы да бар, куанышы юк, ни пичагым бер. Ә син аңа әйтәсең аның проблемасын. Менә бит намазыңны укысаң, син тынычлап йоклыячаксың. Шулаймы ни? Нәрсә кызык уже. Это интересно. Чөнки бу дөнья. Шулаймы? Тынычлап йоклар өчен ул ястүендә укый башларга может. Шулай бит? Дөньясы бәла казасыз яки уңышлы үтсен өчен кайбер кеше иртәнге намазын укый башларга мөмкин. Җомгага кирип чыгарга мөмкин. Ягъни ахират белән кызыктырасың? Юк. Дөнья белән кызыктырасың? Нәрсә? Икенче. Һәм киресенчә. Исламда бит кызыктыру бар, бераз гына куркыту, кисәтү бар. Һәрбер изге гамәлне яки гынаһны кылсаң, мәсәлән, яки изге гамәлне, фарыз гамәлне кылмасаң, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Минем җәһәннәмем бар ди. Мәсәлән, намаз укымасаң, ураза тотмасаң, яки әтиәнеңне рәнҗетсәң, урлашсаң, шулай бит. Монда дагы шул угай бер күренә. Мәсәлән, кеше малына тисәң, кыямәттә шушылай була. Шулаймы ни? Әтиәнеңне рәнҗетсәң, ахирәттә шулай, кабердә шулай. Шулаймы ни? Реакция бигәс. Чөнки ахирәт юк. Шулай бит инде. Ярар, булай булмый. Давай без икенче төрле. Әтиәнеңне рәнҗетүнең бит афаты ахирәттә генә түгел, дөньяда да килә. Шулай бит? Әйе. Раз әзрәк борышлап, тызлап, куркытып аласың, атаңны рәнҗетсәң, гомереңә бәхетле буласың юк. Син беләсеңме шуны? Нинди генә институтлар, университетлар битерсин. Кай вакыт менә студентларны әзрәк куркытам шулай. Кирәк инде әзрәк сөендерергә дә, куркытырга да. Менә сез анда дахи кешеләр буласыз. Анда кандидатский диссертациялар якларсыз, фәләнович дип, фәләновны дип сезне кабинетларыгызга шакып кирләр, ләкин бер әйберне белегез. Ата-анагызны рәнҗетсәгез, ата-анагызның хәйр фатихасы булмаса астыгызда, Аллаһ Тәгалә сезгә гел хәсрәт бирәчәк. Әллә нинди дәрәҗәләргә төшмәсәгез дә, менә бу пробивает, турыша әйткәндә. Ни өчен? Дөнья. Дөньяны бирәсе килми. Шул кадәр дөньяга чумдык. Ягъни менә бу күрсәтә, бу дәлил нәрсәгә? Нинди шиксез зур ахират безгә кызык түгел. Ә дөньяны югалтачаксың, ризыгыңның бәрәкәте китәчәк дисәң, шундук нәрсә? Менә бер кеше бик крупный оптовик инде ул, арак сата инде. Аллаһ Тәгалә, мин әлбәттә түгел, бөтенесенә бәйләнеп җөрмим. Ул үзе килде сорау белән. Аның кайбер дөньяда проблемалары булган. Ул килде инде. Ярар, шундан соң инде мин аңа әзрәк кенә вагазлыйм, насихат бирәм инде. Һәм кылган гынаһларның мин аңа сөйләдем ахирәттәге ачы җимешләрен һәм дөньядагы. Шундук дөньяга күчкәч, ул үзенең сорауларына җавап тапты. Менә минем кызым ди, бик каты авырый ди. Эпилепсия белән. Минем акчам күп ди. Ләкин мин нишләтергә белмим аны ди. Менә бу миңа ди, бөтен ярты шәһәрне арак ишерткәнгә кемнеңдер рәнҗешедер инде бу ди. Менә дөнья шундук бәреп керә күңелгә. Чөнки дөнья бүген, менә аның баласы бүген терелтергә кирәк. Шулай бит? Ахирәттә ни була? Ансаны бик борчымый. Менә бу да күрсәтә, без дөнья белән яшибез. Хәтта җомгаларда шулай. Дөнья белән куркытсаң, шундук кеше турайып утыра. Ахирәт белән юк. Дөнья белән кызыктырасың, менә булай эшләсәң, дөньяда шулай була. Бөтенесенә кызык юк икән юк. Менә шуңа күрә бу безнең проблема, димәк, дөнья кергән. Шулай бит? Һәм тагын бер нокта бу мәсьәләдә. Галимнәр әйтә, кайчан шайтан ахирәтне оныттыра ди, кешегә дөнья керә ди. Асылда нинди генә гынаһны алсаң да, кешелек чумган. Асылда, аның асылында, нигезендә нәрсә ята? Дөньяны артык сөю һәм дөньяга кыл булу ята. Менә нинди генә галимнәр әйтәләр, үзләренең хезмәтләрендә язалар, нинди генә гынаһны ал ди, мисал итеп китер ди. Син күрәсең, бу гынаһның астында, нигезендә нәрсә ята? Нигез ташында. Дөньяны артык сөю һәм дөньяга кыл булу ята ди. Алыгыз күп гынаһларны. Мәсәлән, нинди гынаһ алабыз? Мәсәлән, тәкәбберлек. Нигә кеше һәм нәрсәгә нигезләнеп кеше үзен икенче берәүдән үстен күреп борынын чия? Чөнки аның дөньяда Аллаһ Тәгаләгә күбрәк биргән, аңа карый. Шаймы? Бу
нирәк, текәрәк вуз бетергән. Моныкы, мәсәлән, государственный вуз, аныкы әзрәк. Аңа насип булмаган. Моның акчасы күп, моның машинасы кыйммәтлерәк. Шулаймы? Моның кәчтүменең этикеткасы да Италия дип язылган, ни дип язылмаган анда башка мәсәлә. Ни өчен дөньяга нигезләнеп, ул үзен башкалардан үстен күрә, башкаларны кимсетә. Шулай бит? Дөнья ята. Мәсәлән, замананың авыруы, замана бәләсе. Бик күп кешеләрне туган белән туганны аера торган. Бик күп кешеләрне хәсрәткә чумдыра торган. Семьяларны аера, ата белән баланы аера. Нинди шир бар? Көнчелек. Мәсәлән, хәсрәтлек шире. Көнчелек. Көнчелекнең турыдан туры ашак башлангычы. Нәрсә? Ахиретне унуту, дөньяга кул булу. Көнчелекнең башы дөньяга кул булудан кала. Менә син дөньяны шул кадәр яратасың. Дөнья синең йөрәгеңә шул кадәр кергән, бу дөньяны синең бер кем белән дә бүлешәсең килми. Менә бу көнчелекме, юкмы? Дөрес әйтәмме? Ул теге көнче ир кебек, менә хатынын шул кадәр ярата, ансы яхшы көнчелек инде. Теге зашкаливать итмәсә, шиктән чыкмаса. Ул шул кадәр хатынын ярата, ул үзенең яраткан хатынын бер кем белән дә бүлешәсе килми. Ансаның ревность, ансы башкарак, шулай бит. Менә монда күп кеше дөньяны шул кадәр ярата, Алла сакласын. Кемдер бу дөньяны алса аның белән бергә, яки аннан күбрәк алса, кемгәдер дөнья күбрәк эләксә, Алланың нәрсәсенә әйләнә? Дошманына әйләнә. Дошманына әйләнә. Менә нәрсә ул көнчелек? Кашан син Аллаһ Тәгалә синнән башка кемгәдер дөньяны синнән күбрәк бирде? Һәм син шуның өчен куанып, аңа изге дуа кыласы урында нишлисең? Синең ишеңдә ут яна. Һәм син аның шушы нигъмәттән мәхрум булуын телисең. Менә бу көнчелек. Каян чыга бу? Дөньяга кул булудан чыга. Урлашу каян килә? Ник шурлый? Ник шурлый да урлый. Безнең инде патшабыз утыртам дип та карый. Шулык түрәләрне, шулык җитәкчеләрне утыртып та карый. Шулай бит инде. Хаман урлый. Хаман Рәсәй урлый. Олысы да кешесе дә урлый. Ни өчен? Дөнья җитми. Дөньяга кул булдык. Һәм шул менә дөньяга табынасың. Менә син Аллаһны яратсаң, сиңа җитми. Аллаһ белән сөйләшү, һаман күбрәк сөйләшәсе килә, күбрәк дуа кыласы килә, күбрәк намаз укыйсы килә. Шулай бит инде. Шуның кебек кемнеңдер иләһе дөнья. Шуңа күрә аны закон белән дә куркытып булмаска мөмкин. Аны башкасы да әгәр дә кешенең иманы булмаса, Аллаһтан курку булмаса. Шуңа күрә күп кеше нишли бу бәладән кутыла алмый. Чөнки ул аның дөньяны ярату. Менә кемгәдер биргән, ә моңа юк, ул аны аласы килә. Шуңа күрә урлашу, алдашу, ник шалдый? Күп вакытта кеше дөньяда коры чыкмакчы була. Мәсәлән, хәтта сәүдәдә гыш дип әйтелә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям карады бит, җимешнең үсте чиста, коры, матур, ә ул кулын тыкты астына, кулы астында бузылган иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бу нәрсә диде? Аны ди яңгыр яуганда ниткән ди. Бузган ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, син ди шул бузылганын үске якка чыгарып куя алмыймсың ди. Ягъни үске якка чыгарып куйсаң кеше алмый. Бәясе төшә. Дөнья нишли? Китә. Менә күп җирдә карыйсың хәзер саталар, бәрәңге саталар. Шундый эре, бөтенесе матур инде шундый. Пакетыңа бушатасың, асты вак. Яки җимеш җиләк алганда, ала ярамый. Ягъни дөньяны тизрәк аласы килә, күбрәк аласы килә. Бик күп гынахлар, күпчелек гынахлар дөньяга кул булудан кайта. Ни өчен дөньяга кул? Чөнки ахирет юк. Һәм кешенең менә без теге кеше сүгергә җыймыйбыз, яме? Һәрберебез үзебезне карыйк менә. Теге ничек диләр әле? Хәерче үзен мактар ди. Без әйдәгез үзебезне тикшерик әле. Менә безнең тормышта түккән кешеләребез. Без алга таба киттек инде, шулай бит хәл. Без менә көчебезне, күпчелек көчебезне без кайсы йортыбыз өчен түгәбез? Дөньябыз өченме? Әллә ахиретебез өченме? Менә кеше кая үзенең күп көчен кертә, ул аңа бик кадерле була. Әлбәттә, ислам дөньяны төземәгез дими. Әлбәттә, без бер кемгә дә хәерче амалама да нәрсә киеп, тишек-тишыклы киемнәр киеп, ачлы-туклы яшәп, каядыр анда
ниде теге бомж булып йөрергә ислам аңа чакырмый. Әлхәмдүлиллә, ислам безнең нидер теге фанатик дин түгел, кешене һәлак итә торган. Әлбәттә, бөтен нәрсә бар, ләкин менә ни өчен кешегә ахират темасы ерак, ни өчен кешегә дөнья якын? Чөнки без дөньяга күп эшлибез, ахиратка эшләмибез. Шуңа күрә мин ялгышырмын дип куркам, Абдулмалик ибн Марван микән шулай халифа булганда, бәлки ялгышамдыр, икенче исемдер бәлки, бер халифа шулай Мәдинәгә килә, Мәдинә шәһәренә һәм әйтә, калдымы монда ди берәр сахабалардан гыйлем алган кеше ди. Ягъни табигыйн ди. Табигыйннар буына. Бу инде үзе атбагы табигыйннар буыннан була. Шуннан соң әйтә инде ни ди? Менә ди шундый фәлән калган ди, фәлән ибн фәлән ди. Шуннан соң бу аңа бара, остаз буларак инде киңәш сорарга, остаздан киңәш сорарга бара һәм әйтә, менә ди син миңа шушы сорауга җавап бир әле. Нигә без ди шул кадәр ди менә үлемнән куркабыз ди, шул кадәр дөнья дигәч без шул кадәр биреләбез ди, ахираттан без нәрсә? Гафил булып яшибез ди. Нигә шулай дигәч, ул әйтә, без бит бу дөньяда күпме кешебезне түгеп, нинди затлы, зиннәтле сарайлар төзедек ди. Ахират өчен хәрабәләр калдырдык ди. Ничек инде кешенең ди шушы зиннәтле сарайларны калдырып, шул хәрабәләргә кайтасы килсен ди. Менә аңлашыламы? Проблема нәрсәгә? Ни өчен без? Чөнки без кешебез әскерә, җәннәтебезне төзергә. Ахираттагы йортларыбызны төзергә бик әскерә. Шуңа күрә ахират кызык түгел, безгә давай бүген нәрсәне? Дөньяны бирсен. Тормышта да, вагазда да, дәрестә дә безгә гел дөнья кызык. Шуңа күрә бу мәсьәлә ул инде бик әһәмиятле мәсьәлә. Аллаһ Тәгалә инде киштән килгәнчә иншалла безгә инде ярдәм бирсен. Шушы бераз гына ахират тормышын өйрәнергә һәм күңелебездә ахиратның тоткан урынын әлбәттә арттырырга кирәк. Арттырырга кирәк, чөнки безнең ахиратны күбрәк өйрәнгән саен тормышка булган мөгамәләбез, мөнәсәбәтебез күп нәрсәдә үзгәрә. Яхшы якка үзгәрер иншалла. Ничек теге бер шулай җәннәт, җәһәннәм турында шулай укып утырдык та инде шулай бер төркем хәзрәтләр белән җәннәттә нәрсәләр көтә, җәһәннәмдә. Шуннан бер хәзрәт әйтә, каралы бу китапларны җыеп хатынга кайтам әле ди. Нәрсәдер сораган иде, әллә яңа шкаф алырга, яңа моны укыса, наверное, кирәк булмас берәйбер дип. Теге әлбәттә без инде бөтенләй теге отшельник булырга җыймыйбыз. Әлбәттә дөньяны да алып барырга кирәк, ахиратны да, ләкин дөнья матур булган саен шул кадәр дөньяга кыл булабыз. Шул кадәр дөнья кылларына әйләнәбез, Алла сакласын. Ярар, иң беренче инде без кыямәт, ахират дәресләре иншалла башларбыз кыямәттән. Кыямәт, чөнки аны инде кыямәт дип әйтергә була, якын кыямәт дип әйтергә була, барзах дип әйтергә була, кабер дип әйтергә була, үлем дип әйтергә була, әҗәл төрлечә инде. Шулай бит. Шуңа күрә иң беренче менә безнең шушы дөньядагы тормышыбыз тамамланып, ахырына җитеп, Аллаһ язган ризыкларыбыз биткәч, шәйсез суларыбыз биткәч, сулыйсы һаваларыбыз битеп, йөрәгебез соңгы Аллаһ язган тибешен тукталганнан соң, үзелгәннән соң, инде без күчәбез бу дөньядан алга таба китәбез. Шулай бит инде. Һәм менә бу кешенең кече кыямәте ул инде үлем дип атала. Шулай бит. Аның кече кыямәте үлем дип атала. Һәм кешенең хакыйкатта үлеме ул аның кыямәте. Аның өчен дөнья бетте дигән сүз. Менә күп кеше сорый бит, качан дөнья бетә? Качан үлемең җитә? Шунда синең өчен дөнья нәрсә? Бетә. Шуңа күрә Айша радиллаһу анха, сөйкле пәйгамбәребезнең хатыны риваят кылады, еш кына сөйкле пәйгамбәребезгә бәдәвиләр килә иде ди. Бәдәвиләр алар инде шүлдә шулай мал көтеп, сарык көтеп, дөя көтеп шунда яшәгән. Бик гади гарәпләр инде безнеңчә әйткәндә. Бәдәвиләр килә иде ди, чөнки городскойлар алар мәдәниләр дип аталганнар бит инде. Бар бәдәвият, бар мәдәният. Мәдәният, культура, цивилизация ул гарәп сүзе. Ул гарәп сүзе. Шуңа күрә Мәдинә шәһәре, Мәдинә шәһәр дигән сүз бит инде. Шулай бит, Мәдинә. Ул мәдәният сүзеннән алынган. Чөнки шәһәрдә урамнар булган, шулай бит инде, базар, монда суы, монда ние, ягъни мәдәният булган, цивилизация. Шуңа күрә ул Мәдинә мәдәният сүзеннән алынган. Бәдәвият
Кайчан инде анда юк цивилизация, ул каядыр бедуиннар шүлдә, аның бәдрәфе дә шунда, аның ни дә шунда. Менә шуңа күрә бар мәдәният, бар бәдәвият инде. Бар инде без мәдәниятле халык дип бәдәвият тормышында яшәүчеләр инде. Шулай бит. Менә шуңа күрә бәдәвиләр килеп, еш кына сорау бирә торган булганнар, һәм шул сорауларның берсе кайчан дөнья бетә дип. Кайчан дөнья бетә, кайчан инде кыямәт җитә дип. Бер вакыт шулай бер төркем кешеләр килгәннәр дә, араларында олы яшьтәгеләр дә булган, яшьрәкләр дә булган, һәм сөекле пәйгамбәребезгә шушы гадәттәгечә сорауны биргәннәр, кайчан дөнья бетә дип. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям былай торып караганда, иң яшенә араларында инде берәр бала булгандыр инде бәлки. Әгәр дә сезнең шушы иң яшегезгә озак гомер яшәргә насип булса ди, бәлки ул карт булганчы килеп җитәр кыямәт дигән. Бәлки ул картайганчы кыямәт килеп җитәр дигән. Бу инде Имам Бухари Муслим риваятында килә. Имам Бухари Муслим риваятында килә. Менә шуңа күрә Ибн Касир хәзрәтләре әйтә инде, менә Аллаһы Тәгаләнең ди адәм баласына билгеләгән вакыты беткәч ди, ул дөньядан мәңгелек тормышка күчкәч, менә бу аның кыямәте дип атала инде ди. Кыямәте дип атала ди. Шуңа күрә әйтәләр инде, кемнең үлеме җитсә, аның нәрсәсе җитте? Аның кыямәте җитте, тамам. Димәк, синең өчен нәрсә? Кыямәт башланды. Менә безнең инде вафат булган әби бабайлар өчен, вафат булган кардәшләр өчен, безгә кадәр яшәп киткән буыннар өчен, алар өчен кыямәт җитте кебек килеп чыга инде. Шулай бит, Шулай ук безнең бар барзах дигән сүз. Барзах. Ул кем өчендер таныш, кем өчендер таныш түгел инде, шулай бит. Барзах ул үзе киртә дигән сүз. Мәсәлән, гарәп теленнән тәрҗемә итсәк, ул киртә дип атала. Киртә ул инде кыйма кебек, шулай бит, киртә. Ул ике әйберне аера торган, ике нәрсәне аера торган киртә. Хәтта Аллаһ Тәгалә Рахман, Ар-Рахман сүрәсендә нәрсә ди? Без янәшә ике сунагыздык ди. Шулай бит. Бәйнәһүмә барзахун ла ябгыян ди, ләкин араларына барзах куйдык ди. Между ними установили преграду ди, ла ябгыян, за которой они не устремятся ди. Ягъни, беләбез бит инде, берсе тузлы, берсе гади, тузсыз су булып, Аллаһ Тәгалә бергә янәшә агызган, ләкин арада ниндидер Аллаһның бер хикмәтле киртәсе бар. Алар кушылмыйлар, шулай бит. Менә Аллаһ Коръәндә дә нәрсә ди? Барзах ди. Ягъни ике нәрсәне аера торган барзах. Әгәр дә бу телдәге мәгънәсе булса, аның инде шәригатьтәге мәгънәсе адәм баласы үлгәннән соң китә торган, күчә торган урын, йорт, икенче бер дөнья дип әйтәбез инде, кыямәт җиткәнчегә кадәр менә бу барзах дип атала. Ягъни дөнья биткәнчегә кадәр, чөнки бар бит әле кыямәт сәгате, зур кыямәт бар. Без әле бая бит кичек кыямәтне әйттек. Зур кыямәт җиткәнче, дөнья биткәнче, яшәүдән туктаганчы, адәм балалары яшәп тора торган урын, ул нәрсә дип атала? Барзах дип атала. Ягъни барзах аерып тора дөнья белән шушы ахиратны аерып тора. Бу барзах дип атала. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу хакта Мөэминнәр сүрәсенең 23-нче сүрә инде, 100-нче аятында әйтә: "Ва мин вараихим барзахун". Аларның артларында ди барзах, киртә булыр ди, иля яуми юб'аthун, хәтта алар каберләреннән торып чыкканчы көнгә кадәр ди. Ягъни нәрсә була инде? Адәм баласы үлгәч, каберенә кирип китә һәм кабердән тирилеп кыямәткә чыгып басканчы аларның артларында киртә булыр ди. Барзах тормышы була инде. Шуңа күрә кешеләр барзах тормышында яшиләр. Һәм Имам Муҗахид, ул инде мәшһүр тәфсир галиме, борынгыдан Имам Муҗахид әйтә, менә бу барзах Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә зикр иткән, искә алган, ул ди кешенең әҗәле белән кыямәт көне белән арасындагы нәрсә ди, барзах. Ягъни бүген кешеләр кайда?
алар хәзер барзахта. Безнең үлгән әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, атабыз Адәмнән башлап инде. Шулай бит? Алар хәзер кайда? Алар менә шушы Аллаһ Тәгалә зикр иткән, искә алган барзахи тормышта торалар. Алар көтәләр. Шулай бит инде. Әлбәттә, кемнеңдер инде аның турында сөйләшербез. Кемнеңдер инде барзахи тормышында ук анда программа башлана. Анда тик ятмыйлар, кемнеңдер инде Алла сакласын газап, кемнеңдер нигъмәт. Шулай бит инде. Шуңа күрә имам Аш-Шаъби bir вакыт әйтә, менә ди фәлән кеше үлгән ди. Мәсәлән, әйтәләр имам Шаъбига фәлән кеше үлгән дип әйтә, шуннан соң ул әйтә, моны имам Куртуби китерә инде үзенең китабында. Ул ди бу дөньяда да түгел ди, ул әле ахирәттә дә түгел ди. Ягъни җәннәт җәһәннәмдә түгел ди. Димәк, ул дөньяда да түгел, димәк, ул җәннәт җәһәннәмдә дә түгел. Димәк, ул кайда? Менә шушы ике арадагы барзах тормышында инде. Барзах тормышында. Булай инде дөнья, ахирәт булар бөтенесе бит инде гарәп сүзләре, шулай бит инде. Дөнья ул бит инде хәтта бар бит инде дәнә фигыль якынайды дигән сүз. Ягъни дөнья ул якын тормыш. Жизнь ближайшая. Ахирәт ул инде ахыр тормыш. Шулай бит инде. Барзах шуның арасында. Шуның арасында. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, кабердә булган Адәм баласына килгән нигъмәтләрдә, чөнки кемдер нигъмәттә, һәм шулай ук газапларда, булар бөтенесе дә барзахта ди. Барзах ул менә шушы дөнья белән ахирәт арасындагы тормыш ди. Ул целый бер тормыш. Целый бер тормыш ул. Һәм әйтәләр инде галимнәр, шушы барзахта торган, яшәгән кешеләр ди, алар бу дөньяга да якын булырлар, һәм шулай ук ахирәткә дә якын булырлар ди. Ягъни ике арада инде. Шуңа күрә булай карасак, хәтта кайберәүләр китерә бит, мәсәлән, тормышның 4 ничек дип килә, 4 баскычы дип килә. Беренчесе бит инде ул кешенең халык кылу өлеше инде, ул дөньяда, ләкин Аллаһ Тәгалә әни карыны. Шулай бит инде. Адәм баласы беренче әни карынында яши. Аны хәтта русча әйткәндә период сотворения дип әйтсәк тә була инде. Шулай бит. Әни карынында яши. Аллаһ Тәгалә аны әзерли. Юктан бар итә. Шулай бит. Аның анда целый завод эшли. Күзләре ясала, кулаклар, йөрәк, бөтен опорный двигательный. Аннары соң Адәм баласы күчә икенче баскычка менә. Шулай бит. Ул нинди тормыш? Дөнья тормышы. Шулай бит. Без күчәбез дөньяга. Әлбәттә, дөнья әни карыны кебек түгел. Анда башка төрле. Әни карынында кирәк булмаган күп кенә әгъзалар бу дөньяда эшли башлыйлар. Шулай бит инде. Анда бит инде бала суламый, ашамый, шәйнәмий. Шулай бит инде. Монда инде ул ашый, аңа теш кирәк, шуңа күрә тешләр чыга, тел кирәк, тәмне тойыр өчен ничек киләле? 6000 вкусовой точка кирәк, тел өстендә генә тәмне башар өчен. Алла бирсә, менә исән сау булып кайтып җитсәк, может ашатырлар, шулай бит. Менә бөтенесе дөньяга килгән. Аяк, кул, ул бит инде әни карынында кирәкми алар. Күз, мәсәлән, бала күреп ятамы? Күрми. Шулай бит, менә шуңа күрә дөньяга. Аннары соң икенче баскычта Аллаһ Тәгалә билгеләгән вакыт җитә дә, Адәм баласы күчә кайда? 3нче баскыч. Бу кайсы була инде? Бу барзах була. Менә бу барзах дип атала. Ул әле китмәде җәннәткә, ул әле китмәде җәһәннәмгә. Ул хәзер күчте 3нче баскычка. Барзахи тормыш. Ул дөньяда да түгел. Ул әле җәннәт җәһәннәмдә дә, мәңгелек йортында да түгел. Ул барзахи тормышта. Барзахи тормыш дәвам итә. Дөньяның әҗәле җиткәнче инде. Шулай бит. Шулай булып чыга бит инде. Пока дөньяның әҗәле җитмей, җир шары, планета, булар бөтенесе яшәүдән туктамый, кыямәт сәгате җитмей, кыямәт көне алар шунда дәвам итәчәк инде яшәүләрен. Аннары соң кайчан дөньяның әҗәле җитеп, бөтен кеше юкка чыгып, кыямәт көне җитсә, бөтенесе яңгыр явып килә бит, алар бөтенесен әкрен генә иншалла исән сау булсак, мине йомгакны шишәрбез инде иншалла. Ничек була ул, ничек хәдисләр белән шушы кыямәт сәгате җиткәч, каберләреннән торып, инде 3нче баскыч, кыямәт һәм мәңгелек йорты инде кемнеңдер. Җәннәт иншалла, кемнеңдер 4нче баскыч, кемнеңдер инде җәһәннәм булачак. Менә шуңа күрә хәтта булай әйткәндә 4 Адәм баласының баскычы дип әйтергә дә була.
Әжәл, үлем. Нәрсә ул үлем дигәч инде, монда инде яшәеш кешенең тормышы белән кешенең үлеме, ул инде менә бер-берсенә каршы килгән мәгънәдәге ике сүз инде, ике нәрсә. Шулай бит? Мәсәлән, яшәеш, тормыш, кайчан кеше исән, кайчан кеше хәрәкәттә, шулай бит? Кайчан кешенең тәнендә җан бар, ул инде исән кеше, кайчан инде шушы тормыш, яшәеш бетә, димәк, менә бу нәрсә әҗәл була инде. Әҗәл була. Шуңа күрә Адәм баласының тормышы кайчан башлана? Адәм баласының тормышы башлана ана карынында, беренче баскычта 4 айда 10 көн булгач, шулай бит инде. Нишләй? Аллаһы Тәгаләнең махсус фәрештәсе күктән җан алып төшә, һәм шушы биологический телога, мәддәгә, анда бит инде тормыш бара. Шулай бит ул ясала бит, аны хәтта, мәсәлән, 4 айда 10 көнгә хәтлек бала ит кисәге генә булып ятмый, ул бит биологиктән, аның инде кан җырый нитә, шулай бит процесс бара уже. Аны инде медицинага без каршы килмибез бу мәсьәләдә. Ләкин хадистә ачыктан-ачык әйтелгән икән, без инде шуңа игътикад кылабыз. 4 айда 10 көндә аңа җан өрелә. Һәм ул нишләй башлый? Ул яши башлый. Аның тормышы башлана инде. Тормышы башлана һәм ул инде бу дөньяга килә. Шулай бит дөньяга килә. Аллаһ Тәгалә биргән ризыкларны ашый, Аллаһ биргән суларны эчә, һаваларны сулый, тәкъдире белән яши. Һәм ничек булып чыга инде? Кайчан Аллаһның билгеләгән вакыты җитеп, туу түгел, җаныру түгел, әҗәл вакыты җиткәч, икенче бер фәрештә, шулай ук махсус специальный, обученный, үз эшен яхшы белә торган фәрештә килеп нишләй? Шул җанны кире нишләй? Кире тәннән тартып ала. Монсы өргән иде, Аллаһ билгеләгән вакытта, Аллаһ Тәгаләнең әмере белән, монсы нишләде? Үлем фәрештәсе килеп җанны сугырып алды. Шуңа күрә ул җанны ала да, шундук фәрештәләргә тапшыра инде. Фәрештәләр калган, производствога җибәрәләр инде дальше. Шуңа күрә тормыш нәрсә ул? Яшәеш кешенең җан өрелә, тормыш башлана, үлем нәрсә? Җан чыга. Тән кала, аяк, кул, бөтен нәрсә әйбәт кебек, җан юк. Димәк, аның куллары, аяклары, бауыр бөйрәләре, бөтен нәрсә сәламәт булса да, ул инде кеше булмый, ул вафат булган мәйет була инде. Шулай бит. Шуңа күрә аның яшәеше беткән була инде. Яшәеше беткән була. Шуңа күрә үлем нәрсә ул дигәч, җанның тәннән аерылуы. Җанның яңадан тәннән чыгуы, шәригать күзлегеннән бу үлем дип атала. Үлем дип атала. Моны инде имам Куртуби яза үзенең китабында. Алга таба шәригатьтә барыбер нәрсә дисәк тә зур үлем һәм кече үлем. Бар зур үлем, бар кече үлем. Һәм зур үлемне аңладык инде. Җанның тәннән аерылуы бу зур үлем дип атала. Шулай бит? Кече үлем нәрсә ул? Йоклау. Йокы ул берничә урында кечкенә үлем дип әйтелгән. Чөнки асылда йокының бар охшашлыгы үлемгә. Ләкин шуңа күрә галимнәр аны кечкенә үлем дип әйтәләр. Һәм инде терелү дип, уянуны терелү дип әйтәләр инде. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям йоклар алдыннан нинди дуа кылган әле? Анда берничә дуа килә инде. Шуларның берсе, берәрегез йоклар алдыннан дуа кыласызмы, юкмы? Аятул Курсиләрдән башка. Кул хуаллаһ фәләк мәсләрдән башка Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның махсус риваят кылынган йоклар алдыннан укый торган, мәсәлән, ашаганнан соң укый торган дуа кебек, йоклар алдыннан йокларга яткач ятагына аның махсус дуалары бар. Берничә алар. Шуларның берсе иң киң таралган инде күп китапларда. Бисмикаллахумма вадa'tu janbi wa bika arfa'uhu. Ya Rabbim, синең исемең белән тәнемне ятакка салдым
һәм синең исемең белән, ягъни синең ризалыгың өчен, иншаллах, күтәремен. Аллаһумма ин амсакта нафси. Я Раббым, әгәр минем җанымны тотып калсаң, фагфир лаху. Аны гафу ит. Кичер инде аны. Ва ин арсалтаху. Әгәр кире җибәрсәң, аңлашыламы? Дуганың мәгънәсе. Әгәр дә тотып калсаң, ягъни йоклап киттем, жан чыкты күпмедер дәрәҗәдә. Ул бөтенләй жан чыгу түгел, үлем түгел, ләкин жан чыкты. Әгәр дә аны тотып калсаң, кире бирмәсәң, аны гафу ит. Әгәр дә инде миңа иртәгә тирилергә, уянырга насип итсәң, фахфазху. Аны сакла. Кама тахфазу ибадакас салихин. Ничек син үзеңнең изге бәндәләреңне саклаган кебек. Менә без инде шушы сөннәтне үтәсәк, йокларга яткач, без бу әйбергә инанган булабыз. Чөнки кеше йоклагач уянмаска да мөмкин. Шулай бит? Әгәр дә җанны кайтарасың икән, инде сакла дибез. Юк икән, кичер дибез. Шулай ук моңа дәлил Кур'ан-ы Каримдә Ан'ам суратул Ан'ам 60-нчы аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва хуаллази ятаваффакум бил-лейли". Аллаһ Тәгалә ди, төнлә белән сезне үтерә ди. Үтерә, ятаваффакум, ягъни вафат кылдыра ди. Вафат сүзе бар бит инде, шулай бит? Ягъни сезнең җаннарыгызны ала. Ва я'ламу ма jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum ди. Һәм Аллаһ Тәгалә ди, сезнең көндез нәрсә кылганнарыгызны белә ди. Һәм аннарысын ди, нишли? Аллаһ Тәгалә сезне ди, thumma yab'athukum ди фихи. Һәм сезне ди көндез Аллаһ яңадан терелтә ди. Ягъни яңадан җибәрә инде җанны. Шуңа күрә бу Ан'ам сурәсе 60-нчы аятта күрсәтә безгә нәрсәне? Шушы моңа дәлил булып тора. Шулай ук бар башка дәлилләр дә бар. Мәсәлән, бар тахарат белән йоклау мәсьәләсе бит инде исламда. Шулай бит хәерле булып тора, кеше булдырала икән тахарат белән йокларга. Чөнки бер карана йоклагач та бит инде тахарат бузыла. Ләкин йоклап киткәндә тахаратлы булсаң, ул сөннәт, хәерле гамәл булып тора, гынах кичерелүгә сәбәп. Хәтта шундый хадистә бар бит, әгәр дә кешеләр аларның җаннары барып, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылалар ди, һәм кайсы җаннар пак чиста булсалар, алар гариш астында сәҗдә кылыр ди. Әгәр дә инде алар пак чиста булмаса, алар читтә кылырлар дип килә. Менә бу да күрсәтә инде җаннар кайдыр бара дип инде. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешенең йоклаганда җаны күпмедер дәрәҗәдә чыга дип килә, ләкин бөтенләй түгел инде. Чөнки кешенең яшәеше, хаяты бара. Шулай бит? Бара, дәвам итә. Шулай ук тагын бер дәлил, Az-Zumar сурәсе 42-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллаһу ятаваффал анфуса хайна маутиха валлати лам тамут фи манамиха". Аллаһ Тәгалә ди, үлем вакытында җаннарны үтерә ди, ягъни тамам тынычландыра. Һәм кайсылары ди, валлати лам тамут фи манамиха, кайсылары ди йоклаганда үлми ди. Фаюмсику аллати қада алейха ал-маут ва юрсилу ал-ухра иля аҗалин мусамма ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ди, кемнең үлемен язган булса, ул аны тотып кала ди. Кайберләрен ди, билгеле бер көнгә кадәр нишли? Кире җибәрә ди. Димәк, кешенең аҗалы җитмәгән, җан нишли? Кире кайта. Менә бу да күрсәтә, инде бу кичкенә генә безгә вагаз. Шулай бит? Кеше йоклый, йоклаганда инде күпмедер дәрәҗәдә аның җаны чыга ди. Һәм инна фи залика ла аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу мәсьәләдә, шуннан да бу нәрсәдә кешеләргә аятлар бар ди. Ягъни лиқауми ятафаккарун, фикрли белүчеләр өчен монда хикмәтләр бар ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр бирде. Менә бу йокы, кешенең йокылау вакытында тынычлануы, ул инде шушы җанның китүе, һәм инде бар әле тагын бер тынычлык, ул инде үлем тынычлыгы. Ягъни кеше үлгәч бөтенләй тынычлана инде.
Шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тағала безгә инде шушы йокы халәтен бирде бераз гына насихатлану өчен дә инде. Насихатлану, вагазлану өчен. Бу бераз гына үлем турында булды инде. Ярар, бүгенгә иншалла җитеп торар. Иншалла әле безнең тагын ничек әйтергә шушы әҗәлнең кайбер сыйфатлары, кайбер аның үзенчәлекләре турында иншалла өйрәнербез дә, аннан соң инде алга таба барабыз инде. Чөнки әле безнең хәтта үлем белән бәйле күп кенә мәсьәләләр бар. Мәсәлән, үлем исереклеге нәрсә ул? Бу бит инде менә шушы үлем алдыннан кеше килеп керә бер халәткә, ул инде урысча сакаратул маут дип атала, ул агония смерти. Ягъни үлем исереклеге дип атала. Менә ул минемчә барыбер бик файдалы кешегә тема, чөнки бөтен кеше аның аша үтә. Безнең әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар үтте инде аның аша. Хәтта сөйкле пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үлем исереклеге аша үтте. Менә анда нәрсәләр була? Чөнки шайтан, иблис, ул уйлап карагыз, аның соңгы шанс адәм баласының әҗәле җиткәндә аны адаштырып калдырган. Ничек тә булса, менә шуңа күрә бу мәсьәләләрне мөселман кешесе белергә тиеш. Бөтенебез үтәбез. Димәк, шушы үткәндә ялгышырга тиеш түгелбез. Шайтан вәсвәсәсенә бирелергә тиеш түгел. Аның өчен әлбәттә моны белергә, өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә җитешкән кадәр иншалла дәвам итәрбез. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.